Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Ознакай районында Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре истәлегенә мемориаль такта ачылды. Рузиль абай безнең шундый легендар җитәкче шәхесие, шушы авыл өчен, халык өчен дип яшәде. Без инде аның белән һәр вакыт очраша идек. Җәлилдә нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп үттеләр. Анда хөрмәткә лаек нефтчеләрне бүләкләделәр. Компетентные коллеги и мудрые руководители. Әлмәттә яңа ел. Калабызда яңадан елки фильмын төшерделәр. Миңа үз якларда әйбәтрәк, җылырак, яхшырак, күңеллерәк, чөнки мин бу җирдә тудым. Бу әлбәттә, кстати, минем булганым бар. Ознакай районы Таллыбүләк авылында Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Рузиль Шәрип улы Шакиров истәлегенә мемориаль такта ачылды. Әлеге чарада район җитәкчелеге, ветераннар советы әгъзалары, дин әһелләре, Рузиль абыйның якыннары, авылдашлары катнашты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Шакиров Рузиль Шәрип улы 1943 елның 10 сентябрендә Таллыбүләк авылында Шәрип һәм Мәхидә гаиләсендә 7нче бала булып дөньяга килә. Авылда аның хезмәте белән яңа йортлардан торган урам төзелә. Техникалар өчен беренче җылытыла торган гараж аның ярдәме белән булдырыла. Лаеклы ялга чыккач та авыл старостасы буларак зияратны төзекләндереп тоту, авылга артезиан коесыннан су кертү, мәчет төзү эшен башлап йөрүче дә Рузиль Шакиров үзе була. Шушы авылда тудым, шунда эшләдем. Рузиль Шәрип белән бергә эшләдек. Ул инженер, строительләрдә монда авылда. Мин инде главный агроном булып эшләдем. Әйбәт эшләдек аның белән. Һәр нәрсәнең бит инде менә сәбәпсен табалар сөйләр. Рәхмәт Рузиль абыйга, ул таратмаган өчен, колхозны әйбәтле оештырган өчен. Истәлекле очрашуда Рузиль Шакировның тормыш иптәше Катифә апа, аның кызлары Ләлә һәм Лилия дә бар иде. Безне кеше итәр өчен ташлыклар бирде. Кеше итте, укытты. Безне зур кешеләр итте. Әтиебез белән бик горурланабыз. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, Рузиль Шакиров башкарган эшләрне ассызыклады. Чынлап та Рузиль абый безнең шундый легендар җитәкче шәхесие, шушы авыл өчен, халык өчен дип яшәде. Без инде аның белән һәр вакыт очраша идек. Таллыбүләк хуҗалыгы җитәкчесе Наил Мутыгуллин бергә эшләгән чорларны искә алып үтте. Барсында эшләдек, менә бу өйләрне, бүтән клубларны, юлларны, барсында да аның өлеше кермәгән әйбер юк. Ул шундый кеше. Җитәкчеләр әйтүенчә, киләчәктә авылның бер урамы Рузиль Шакиров исемен йөртәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сентябрьнең һәр беренче якшәмбесе Россиядә нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Бу нефть эзләү, чыгару, эшкәртү һәм транспортлау белән шөгыльләнүче белгечләр бәйрәме. Татарстанның нефть башкаласы бу бәйрәмне 1 сентябрьдә билгеләп үтәчәк. Ә башка шәһәрләрдә һәм бистәләрдә бәйрәм итү традиция буенча август ахырына туры килә. Узган ял көннәрендә нефтчеләр көнен Җәлилдә билгеләп үттеләр. Анда традиция буенча зур күрсәткечләргә ия булган, яисә күп еллар хезмәт куйган нефтчеләрне бүләкләделәр. Бәйрәмдә Алса Әхмәтҗанова булып кайтты. Традиция буенча стадионда нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне программасы төрле яшьтәге балалар өчен күпсанлы уен активлыгы, күңел ачу шоу программалары һәм мастер-класслардан башланып китте. Ул арада төп сәхнәдә бистәнең үзешчән артистлары һәм Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Насыйбуллин катнашында концерт барды. Жизнь, ты знаешь, что это такое, как поют соловьи.
Нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен намуслы хезмәтләре һәм югары җитештерү күрсәткечләре өчен Җәлил нефть һәм нефть сервисы предприятиеләренең 60-тан артык хезмәткәре һәм ветераны төрле дәрәҗәдәге бүләкләргә лаек булды. Нефтчеләрне һөнәри бәйрәм ачылышында Сарман муниципаль районы башлыгы Фәрит Хөснуллин котлады. Һөнәри бәйрәмнәрен нефтчеләребез уңай нәтиҗәләр белән киләчәккә ышаныч белән каршы алалар. Компания җитәкчелеге исеменнән Татнефть генераль директор киңәшчесе Малик Каюмов котлады. Аның әйтүенчә, нефтчеләр көне нефть чыгаручылар, газчылар, укытучылар, табиблар һәм күп кенә башка һөнәр ияләренең уртак бәйрәме булып тора. Алар намуслы хезмәт белән туган бистәсе үсешенә үз өлешен кертә дип билгеләп үтте ул. Игътибар үзәгендә иң яхшылар, җитештерү алдынгылары булды. Кладовщику участка материально-технического обеспечения Джалильского подразделения общества с ограниченной ответственностью Татнефть Урс. Бүләкләнүчеләр арасында Татнефть добыча структур бүлекчәсе персоналын сайлап алу, бәяләү һәм үстерү бүлегенең әйдәп баручы белгече Зөмәрә Ибраһимова. Аны Россия Федерациясе энергетика министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләделәр. Я горжусь тем, что я... Мин нефть тармагында эшләвем белән горурланам. Бу һөнәргә 30 елдан артык гомеремне багышладым. Мин барысына да бик рәхмәтле. Минем юлымда һәрвакыт яхшы, компетентлы коллегалар һәм акыллы җитәкчеләр очрады. Добрые, компетентные коллеги и мудрые руководители. Сирин Нурутдинов та бүләкләнүчеләр арасында. Ул 27 ел нефть һәм газ чыгару операторы булып хезмәт куя. Әлеге бәйрәмдә аны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры Рәхмәт Хаты белән бүләкләделәр. Как говорится, один в поле не воин. Кырда бер үзең генә сугышчы түгел дигән мәкаль бар. Бу бүләк артында минем бригада тора. Без 6 кеше. Алар миннән яшьрәк булсалар да, мин алардан башка булдыра алмыйм. Моложе меня, но я без них никуда. Балалар уен нокталарында уйнаганда, аларның әти-әниләре һәм килгән кунаклар Татар эстрадасы артистлары Алмаз Зөлфирә Мирзаяновлар һәм Марат Яруллинның концерты белән хозурландылар. Ә ретро музыка сөючеләрне Октябрьский шәһәреннән килгән Көмертон кавер төркеме шатландырды. Алсу Ахмаджанова, Илдар Гыйльмаев, Яңа вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Узган елларда Әлмәт пляж волейболы үзәгенә әверелде. Комлы мәйданчыкларда нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган Татнефть профсоюз кубогына иратлар командалары арасында пляж волейболы буенча бөтен Россия фестивале узды. Сүз Ләйсән Галиевага. Доброе, солнечное, по-настоящему летнее утро, дорогие друзья. Татнефть профсоюзында физкультура һәм спорт, корпоратив мәдәниятның аерылгысыз өлеше һәм профсоюз әгъзаларының сәламәт яшәү рәвешенең мөһим элементы. Профсоюз комитеты кубогына ир-атлар командалары арасында пляж волейболы буенча бөтен Россия традицион фестивале моңа ачык мисал булып тора. Ярышлар инде күп еллар дәвамында уздырыла һәм бөтен Россиядән пляж волейболын яратучыларны берләштерә. Какая потребность у членов профсоюза есть, мы стараемся. Профсоюз әгъзаларының нинди ихтыяҗы бар, без аларны мөмкин кадәр канәгатьләндерергә тырышабыз. Әни өчен пляж волейболы беренчедән волейбол масса күләм спорт төрләренең берсе булып тора һәм Татнефть компаниясе ул һәрвакыт волейболны үстерү белән шөгыльләнде һәм Татарстан Республикасында волейбол федерациясенә Әлмәткә ярдәм җиткерде. И Татнефть, она всегда занималась развитием волейбола и поддерживала федерацию волейбола Альметьевская, Республики Татарстан. Турнирның географиясе сизелерлек киңәйде. Ярышларда Әлмәт, Азнакай, Пермь, Лениногорск, Самара, Уфа, Түбән Кама, Бөгелмә, Алабуга, Ярчаллы, Казан һәм Тольятти спортчылары катнашты. Азнакайдан Рафаэль Гарифуллин 13 яшеннән бирле волейбол уйнарга ярата. Ял көннәрендә хезмәттәшләрең белән күрешеп, үзеңә кызыклы булган уеныңны уйнау аеруча күңелле ди спортчы. Монда олдаклап була, скидывать була по-разному. Очень интересная игра, зрелищнее, чем классический, мне кажется. Илшат Әндәрҗанов 5 яшеннән үк волейбол уйный, шуңа аеруча әтисенә рәхмәтле. Ул үзе дә бу спорт төренә волейболчы буларак аерым игътибар биргән. Ә Илшат үзе исә волейбол буенча спорт мастерына кандидат. Волейбол ул бик күңелле уен. Бу уенда катнашканда син күрәсең үзеңнең
кардәшләреңне, алар белән сөйләшәсең, яңа хәбәрләрне беләсең. Тагын ул бик булыша производственный эшләрдә, әйе. Безнең коммуникация яхшыра. Турнирның 2 көнендә 100-гә якын матч уйналды. Уеннар пляжда гына узмады. Шәһәр паркы шулай ук үз волейболчыларын җыйды. Мәйданчыкларда өссі атмосфера хөкем сүрә, хәйр-хава тырышы да сынатмады. Җанатарлар, профсоюз әгъзалары, волейболчыларның гаиләләре үз командалары өчен җан атып, спорт бәйрәме рухын тудыра. Пришла поболеть сюда за волейбол, за большой красочный праздник спортивный, за счастье, радость, удовольствие и очень классное настроение. 29 команда пляж волейболының кызу уенын күрсәтте һәм ял көннәрен яхшы кәеф белән үткәрде. Турнирның җиңүчеләре бер юлы хард һәм лайт лигаларында билгеләнде. Ләйсән Галиева, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Грек-Рим көрәше буенча төбәк-ара турнирда Әлмәт спортчылары 3 алтын медаль яулады. Бу көннәрдә Ульяновск шәһәрендә Россиянең спорт мастеры Александр Кшановский истәлегенә Грек-Рим көрәше буенча төбәк-ара турнир тәмамланды. 2008-2009 елларда туган 125 көрәшче ярышларда катнашты. Анда Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр җәйне ничек үткәргәннәрен күрсәтте. Бронза медальгә Салават Талипов, көмеш медальгә Махам Хашиев лаек булды. 45 килограмм авырлык категориясендә Азраил Зангиев беренче булды. 2005-2007 елгы яшь төркемендә беренчелек өчен 90 спортчы көрәште. 72 килограмм авырлык категориясендә Камил Галимов икенче булды. 60 һәм 67 килограмм авырлыгында җиңүчеләр Исат Зангиев һәм Умар Гадаборшев. Әлмәттә танылган Россия һәм Төркия актерлары катнашында Яңа ел франшизасы «Елки» фильмының төшерүләре узды. Шул уңайдан Әлмәткә Төркиядән Бурак Асчевит, Слава пацана йолдызы Рузель Минекаев һәм башка бик күп артистлар һәм фильмның төшерү төркеме килде. Луч телекомпаниясе әлеге кино төшерүнең шаһитлары булды. Алсу Әхмәтҗанова тулырак сөйләр. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә «Елки» 11-нче яңа фильмның төшерү көннәре узды. Әлеге франшизаны төшерү тарихында беренче тапкыр чит ил йолдызы катнаша. Төрек актеры Бурак Асчевит. Ул кызлар хыялыннан алынган принц ролен уйный. Буракның Татарстанга килүе сыр булуына карамастан, Казан аэропортында Төркия йолдызын каршыларга актерның күп кенә җанатарлары җыелган. Милли киемнәрдәге матур кызлар кунакны чәк-чәк белән сыйладылар. Россия киносында Төркия артистының уйнавы беренче тапкыр. Бурак Асчевит төп рольләрнең берсен уйнаячак. Золушка ролендә Щукин училищесының беренче курс студенты Маша Рыскина дебют ясаячак. Аның партнерлары Россия киносының узган елгы ачышы «Слова пацана» фильмыннан Рузель Минекаев һәм беспрецедентных йолдызы Кристина Бабушкина. Әлбәттә, миңа үз якларда әйбәтрәк, җылырак, яхшырак, күңеллерәк, чөнки мин бу җирдә тудым. Бу Әлмәттә, кстати, минем булганым бар. Для меня открытие. Мы, естественно, сегодня первый день познакомились. Минем өчен бу зур ачыш. Без бүген генә таныштык, дуслаштык, бергә уйнар өчен партнерга ышанырга да кирәк. Һәм мин аңа бик зур рәхмәт әйтәм, чөнки ул искиткеч булып чыкты. Без тиз арада уртак тел таптык. Монда күбесе төрек телендә сөйләшә. Мине дә өйрәтәләр инде. Потому что он оказался потрясающий парень. У нас возник контакт, мы быстро нашли общий язык. У нас еще потрясающий переводчик, который тоже играет переводчика в кино. И у нас такая уже банда, уже, мне кажется, я скоро заговорю на турецком. Мне очень сложно играть скромно. Мин үзем бик тыйнак кеше булмагач, бу рольне уйнавы миңа җиңел түгел, ә ролем тыйнак, ягымлы кыз. Элегантность, женственность, нежность. Режиссер берничә франшиза фильмын төшерүдә катнашкан Александр Карпиловский, оператор Дуглас Мачабели. Продюсерлар булып Тимур Асадов, Лала Рустамова, Ара Хачатрян, Галина Стрижевская һәм Мария Затуловская чыгыш ясады. Җитештерү компанияләре Базилевс һәм Гала Продакшн.
Ну, это сказочная история про Золушку. Бу Золушка турында әкияти тарих. Золушка принц Буракны күрү хыялы белән яна, ә калганнарын кинода күрерсез. Вот. То есть у нее все получилось так, как она хотела, но не так, как предполагала. Вот. Так что такая у нас история. Сюжет буенча Әлмәт иҗтимагый үзәгендә яңа ел концерты уза. Масса күләм күренешләрне төшерү өчен оештыручылар Әлмәт халкын үзләренең кичке бәйрәм образларында килергә чакырганнар. Сюжет буенча алар популяр чит ил артистын аның белән фотога төшеп автограф алыр өчен көтәләр. Сакчылар ролендә үз-үзенә ышанган һәм гәүдәле ир-атларны сайлаганнар. Интересно окунуться в сам процесс изнутри, посмотреть. Все-таки кино большое. Әлмәтнең мондый фильмнарда катнашуы тагын бер кат безнең нефть башкаласы гына түгел, мәдәни башкала булуын тасвирлый. Мондый проектлар Әлмәтне туристик үзәк буларак тагын да популярлаштырыр ди җитәкчеләр. Для города это большое событие. Шәһәр өчен бу зур вакыйга, артистларның безгә килүе дә сөендерә. Оештыручыларга моның өчен рәхмәт сүзләре җиткерә. Быелгы елки 11 мыңа кадәр булган барлык чыгарылышларның иң яхшысы булыр дип ышанам. То, что елки 11 этого года будут лучшими елками всех выпусков, которые были до этого. Башка новелладагы актерлар составы соңрак билгеле булачак. Төшерүләр Мәскәүдә дәвам итә, ә фильм премьерасы 19 декабрьдә көтелә. Алса Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңгыр вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.